Бүген безнең гаилә өчен олы бәйрәм. Кыпчак авылында матур гомер кичерүче, кадерле әнкәебез, картыебыз, Хәлимә Муллашаев кызы Миникаева үзенең якты гомер бәйрәмен, 85 яшьлек юбилейын каршылый. Без, аның балалары, әнкәебезнең туган көне, олы юбилей белән чын күңелдән котлыйбыз. Безнең әнкәебез 1937 елның 5 мартында Иске Кыргыз авылында дөньяга килә. Аның бала чагы һәм матур яшьлек еллары авыр сугыш чорына туры килсә дә, әнкәй ул елларны сагынып, җылылык белән искә ала. 1961 елда Кыпчак авылы егете, әткәебез Рәфкать белән танышып, гаилә корып җибәрәләр, 5 балага гомер бирәләр. Ләкин кызганыч, гомер дигәнең җайлы гына, кайгыларсыз гына үтми икән шул. Безнең гаиләбезгә дә зур югалтулар кичергә туры килде. Әткәебез белән бер туганыбыз безнең арабызда юк инде. Урыннары җмәхтә булсын. Әнкәй гомере буе колхозда, кыш айларында сорык фермасында эшләсә, җәй вакытында Шөгендер басуында намуслы хезмәтен салды. Лаеклы юлга чыкканчы бер эшсез утырмады. Дәврендә яз көне була торган карга боткасы бәйрәмендә дә әнкәебезнең өлеше бар. Ул хәтсез еллар авылдашларын, килгән кунакларны тәмле боткалары белән сыйлады. Әле дә олы яшьтә булуына карамастан тик утырмый. Өендә матур-матур гөлләр үстерә, кош-корт асрый, җәен урманда җиләк-җимеш җыярга ярата. Һәр вакыт хәрәкәттә, Аллага шөкер. Әнкәй кырына кайчан гына барма, өе җылы, чиста, тәмле кайнар ашлары, тәбикмәкләре пешкән була. Кадерле әнкәебез, киләчәктә сиңа аяз күк йөзе, кайгы хәсрәтсез тыныч көннәр, кырыштай ныклы сәламәтлек, җан тынычлыгы, шатлык куанычлар белән картлыкка бирешмичә, бәрәкәтле, хәерле гомер, балаларыңның, аныкларыңның игелекләрен күреп, туган йортыбызның утын сүндермичә, озын-озак еллар яшәргә язсын иде дип телибез. Котлы булсын синең туган көнең, кояш кебек балкый йөзләрең, кайгы хәсрәт күрми шатлык белән үтсен синең гомер көзләрең. Изге теләк, назлы сүздән башка табып булмый затлы бүләкне, безнең өчен бик тә кадерле син, бик тә якын, бик тә кирәкле. Иң изге теләкләр белән кызлары, уллары, кияүләре, киленнәре, аныклары һәм аныкашлары. Матур һәм күркәм бәйрәмегез, 85 яшьлек юбилейгыз котлы булсын, хөрмәтле Хәлимә Муллашаев кызы. Тормышыгызда иң зур бәхет булган, сөекле балаларыгыз һәрчак шулай яныгызда булсын. Киләчәктә дә сезне шундый җылы сүзләре, рәхмәтләре белән күңелегезне күтәреп торсын. Аяк кулларыгыз сызлаусыз булсын, йөзегездән шат елмаю китмәсен. Юбилейгыз котлы булсын. Яулыкларын чибәйләп алган, йөгергәлә баш су әзерли. Нинди рәхәт тәнни барда иде, нинди матур безнең үскән ил. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булга. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларны уйлап. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булга. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларны уйлап. Без кайтулар олы бәйрәм кебек, без китүләр сагыш әлегә. Әллә нинди йортлар күрдек инде, күңел тарта һаман шул өйгә. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булга. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларны уйлап.
Заты қала, әни заты қала, ишік түпілерінде қол бұлыға. Мен де кетем түзе сағынып, қабат қайта сыларыны ойыла. Балаларын күтә үстірмішім, анықларын бире ембеге. Аларның да сақ еллары қайтыр, елер жері болсын әнеге. Заты қала, әни заты қала, ишік түбілерінде қол бұлыға. Мен де кетем түзе сағынып, қабат қайта сыларымны ойыла. Заты қала, әни заты қала, ишік түпілерінде қол бұлыға. Мен де кетем түзе сағынып, қабат қайта сыларымны ойыла. Заты қала, әни заты қала, ишік түпілерінде қол бұлыға. Мен де кетем түзе сағынып, қабат қайта сыларымны ойыла. Заты қала, әни заты қала, ишік түпілерінде қол бұлыға. Мен де кетем түзе сағынып, қабат қайта сыларымны ойылап. Мен де кетем түзе сағынып, қабат қайта сыларымны ойылап. Қабат қайта сыларымны ойылап. Қабат қайта сыларымны